Узган гасырның 90-нчы елларына кадәр Ульяновскида татар язучылары байтак булса да, аларның үз оешмалары да, язганнарын бастыру өчен татар телендә газета, журналда юк иде. Кем әйтмешли, һәрберсе үз тормышы белән яшәде, үзенчә иҗат итте. 1990 елда Өмет газетасы чыга башлагач, аларның язмалары белән меңләгән семберле таныша башлый. Берничә елдан җирле шагыйрәләрнең берсе Лена Садыкова Иделбикә татар язучыларының берләшмәсен оештыра. Татарстан язучылар берлеге әгъзасы, байтак китаплар авторы. Бүген мәрхүм булган Иделбикә эшен дәвам иттерүчеләр бүген елга портына җыелды. Каләм ияләренең сөйләшер сүзләре, әйтер фикерләре җитәрлек. Киләсе елда Алла теләсә, ел саен чыга бара торган сембер язлары китабын әзерләр башлап җибәрергә кирәк. Икенче бер мәсьәләбез бар инде, без ул сорауны, ул вопросны күптәннән күтәрәбез. Татарстан өлкә язучылар берлегеннән Ульяновск өлкәсендә бер региональ отделение ачып җибәреп булмасын икән. 30 елдан артык чыгып килүче Өмет газетасы җирле язучылар өчен менә дигән иҗат мәйданчыгына әйләнде. Иҗатның күбелеше туган авыл, мәхәббәт темасына багышланган, әмма ләкин мин аларда сорар идем, күбрәк халкыбызда милли үзаң, милли горурлык хисе тәрбияләү, яшьләргә менә шундый рухи әхлакый тәрбия бирә торган темаларга күбрәк язсыннар иде. Елга бер тапкыр уза торган мондый җыенга өлкә авыл районнарыннан да бик теләп киләләр. Мәгариф ветераны Мәүлид ага Саюков ерак дип тормаган 250 чакрым узып Николаевка районыннан кадәр килгән. Ул Өмет газетасы укучыларына бигрәк тә туган авылы турында тузга язмаган хәлләр дигән истәлек язмалары белән танылды. Кызыклар һәрбер авылда бардыр. Аларны эзләп табарга, казырга кирәк. Аларны халык белән күрешергә, халык белән сөйләшергә, общаться, общение булмаса халык белән, авыл халкы белән, син бернинди мәзәк тә таба алмыйсың. 6000-га якын тираж белән чыгучы Өмет газетасы күп еллардан бирле төбәктә яшәп иҗат итүче язучыларыбызның китапларын чыгару белән дә шөгыльләнә. Быел безнең Пулаткада бик күп китап чыкты. Менә күптән түгел генә Рифат абый Булхинның чыкты. Иске мастягым дигән китап, Равилә Фазлованың китабы чыкты. Үзенең авылына урта телешкәгә багышлаган, аннан соң чыкты менә Бәршинның китабы. Димитроград шәһәреннән берничә китап авторы Гөлсинә Хәнәфи бүгенге очрашуга яңа шигырен алып килгән. Тулы күңел, түзү мөмкин түгел. Әллә үземеккә, сузылды бу күпкә. Бер дә юкка түгел, әйтүгенә җиңел. Истәле сүз бер-бер, төшә бара күңел. Әлбәттә инде 2 сәгатькә якын барган сәяхәт вакытында Идел өстендә шигырьләр генә түгел, җырлар да яңгырады. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Җәмилә Мифтахованы семберләр моңлы тавышлы җырчы һәм театр режиссеры буларак кына белә иделәр. Ә моннан берничә ел элек ул оста язучы буларак та танылды. Казанда китабы да дөнья күрде. Сизми калдым, килеп җитте, җәйнең матур мизгеле. Хуш ис аңкый бакчабызда, җиләк җимеш өлгерде. Кызарып пешкән җиләкне эзеп аласы килә. Кәнфиттән тәмрәк бит ул, тизрәк кабасы килә. Аллага шөкер, язучылар берләшмәсенә аз булса да яшьләр килә. Шуларның берсе Рита Имаметдинова. Минем апаларым сөйләгән буенча, мин инде укый да, яза да белмәгән вакытта, менә утырып торганмын, үзем сөйләнеп, шигырьләр сөйләп торганмын. Менә сөйлим икән, мин рифма белән сөйләп утырам икән. Инде кашан мин кулыма ручка алып дип каләм алып язганым, инде бер 9-10 яшьләремдә минем инде җыентыкларым бар. Яшь шагыйрә Дина Сафина исә шигырьләрен рус телендә иҗат итә. Миңа калса, ул мәктәптә татар телен укыган булса, менә дигән итеп татарчада язар иде. Шулай да аның язмалары тәрҗемә ителеп, сембер язлары китабында дөнья күрде. Бәхет бит ул ислам нуры. Әни рәхмәт дип йөрәк. Диннең нуры минем юлым. Алла рәхмәте зур бүләк. Сембер язучыларының җыены көннең икенче ярсында шәһәрнең бердәмлек китапханәсендә дәвам итте. Татар язучыларының һәр төрле очрашулары, җыелышлары ел дәвамында әлеге китапханәдә уза. Каләм ияләре биредә бер-берсенең әсәрләре хакында сөйләшеп, алдагы елга берләшмәнең эш планнары хакында да сүз кырдылар. Ульяновскидан Рамис Сафин, Әхмәт Мәдәрисов, Татарлар.